Китәм дигәннәрне тоткарламам. Каршы чыкмам барыр юлына. Ак чәчәкләр үссен юлларында. Бәхет телим, бары шул гына. Мине сөймәгәнгә һич ялынмам. Яратуын сорап үземне. Күңел күзе әгәр күрми икән, маңгай күзе күрү мөһимме? Үч сакламам миннән килгәннәргә. Кичерә белү үзе кешелек. Уйламыйча әгәр үпкәләтсәм, гафу сорыйм үзем иң элек. Ышанмаганнарга мин тырышмам исбатларга хакны, ялганны. Зур ихтирам белән хөрмәт итәм чын дуслыкка тугры калганны. Кеше тормышына кызыкмыймын. Үземнеке өчен мең шөкер. Аллаһыма бары рәхмәт укыйм. Һәр сулаган сулышым өчен. Китәм дигәннәрне мин туктатмам. Үгетләмәм һич тә калырга. Ташламасын бары Аллаһ кына. Бер Раббыма гына ялынам. Ләйсән Шәйхетдинова. Китәм дигәннәрне мин туктатмам.